Исхакый каберендә. Танып алдык сине ерактан ук, гүя рухың кулын изәде, ап-ак мәрмәр ташка кара белән иделле дип язган. Күр әле. Кабереңә килеп без баш идек, дога кылып, хәтер яңарттык. Искә алдык гомер сөрүеңне хөр мәмләкәт өчен җан атып. Ватаныңнан хиҗрәт кылып читтә, җиткән тиклек күмер гомерең янгансыңдыр, көлгә калгансыңдыр. Каршы алды мәрмәр каберең. Яктылыгын тойдык ул кабернең, кайнарлыгын мәрмәр ташның да. Аяз таңнар көткән идел сыман, әзер иде күңел ташырга. Син дә аяз таңнар көткәнсеңдер, төндә күңелләрең тулгандыр. Идел буе төшләреңә кереп, мендәр япмаларын югандыр. Паратларда чабып кайтыр идең, җылы җилләр иссә илеңнән. Хуш килдең дип дәшмәсләр шул бездә, ник кайттың дип сорау бирерләр. Танып алдык сине ерактан ук, кабереңнән якты нур балкый. Чытырманлы зират ватаныннан, күп сәламнәр сиңа, Исхакый. Син дә безне таныр идең микән? Үткән юлың безгә рух бирә, бер кайтырсың диеп, бөек улың көтә әле, көтә, яуширмә.